Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, гатаба кайбер темалар турында. Йоршолыда Габдулла Тукай яр буе районында пляжны яптылар, буны белән бәйле. Россиядә яки чит илләрдә шоулар арасында нинди ял юнәлешләре популяр? Йоршолыда җиләк сезоны башланды. Шәһәрдәшләр урамдагы сатучыларга ышанамы һәм яхшы җиләкне начарыннан ничек аерырга? Йоршолыда Габдулла Тукай яр буе районында пляжны яптылар, тик вакытлыча гына. Бирдә пирсны ремонтлау эшләре бара. Эшләр җәй башында старт алды һәм инде берничә көннән соң пляж янә ял итүчеләр өчен ачык булачак. Әлге пирста каравылчы гына балык тота ала. Калганнар өчен майданчык яңартылып беткәнче ябык. Барысы да ял итүчеләрнең үзләренең иминлеге максатларында. Габдулла Тукай яр буенда авыр техника эшли, төзүчеләрнең сүзләренә караганда, һава торышы һәм су объектта начар чагылыш тапкан. На каком этапе? На этой неделе закончим, надеюсь. Их просто воду поднимают, опускают, льдом их вырвало их. Иске баганаларына демонтажлаудан тыш яктырту буенча да эшләр башланган. По всему периметру и пляж будет. Как уличное освещение загорается, это тоже все включается. В конце июня был начат ремонт пирса на набережной Тукая. Строителями были демонтированы каркас, винтовые сваи, обшивка. Сейчас выполняется устройство фундаментов и монтируется каркас соответственно. В конце этой недели работы планируют завершить. Шул чакта ял итүчеләр өчен пирсны янә ачачаклар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Мисырда акулалар кешеләргә һөҗүм итә башлаган. Сезон башыннан Хургадада 2 үлем очрагы теркәлгән. Беренче фаҗига 1 июльдә була. Австрия кешесе кулсыз һәм аяксыз калган. 68 яшьлек әлеге хатын кыз хастаханәгә барганда вафат була. 3 июльдә тагын бер туристның гәүдәсен табалар. Ул Румыния гражданы була. Аны ерткычның беренче һөҗүм итү урыннан 300 метр ераклыкта тапканнар. Мисырда ял итәргә теләүчеләр саны кимегән һәм шолалар кайда ял итүне өстен күрә, тулырак калдагы минутларда. Мисырда Хургада ярлары янында булган хәлләр шоуларны куркытмаган. Турагентлар сүзләренчә, туристларның берсе дә Кызыл диңгезгә юлламаларыннан баш тартмаган. Африканы сайлаучылар исә күп түгел, Казаннан рейслары юк, ә Мәскәүдән очарга барысы да әзер түгел дип аңлатты туризм буенча менеджер Диләрә Бусел. Төркия ял итү өчен төп юнәлеш булып кала. Немцы любят прямые рейсы, да, чтобы без пересадок, чтобы удобно, перелет недолгий. Это опять остается Турция из зарубежных направлений, семейный отдых, все включено, в общем, излюбленные вот эти параметры для наших туристов. Также очень популярна Абхазия и Сочи. Тоже прямые вылеты в Сочи, соответственно, перелет недолгий и цены, в общем-то, лояльны. Быел шулай экскурсия тәкъдимнәренә дә ихтыяҗ зур дип сөйләде Диләрә Бусел. Әйтик, шәһәр халкы Байкал, Алтай һәм дә Акстанга бара. Российский вот. А почему именно российские курорты выбираете? Своих надо поднимать, Россию надо поднимать. Мы летим в Турцию в августе. Ничего не поменялось, все так же, как и было всегда. Каждый год в Турцию. В прошлом году в Египет, в этом году в Турцию. Как вам сейчас цены? Я не могу сказать, что сильно отличаются. Ну да, чуть повыше, чем было раньше. Ну, приемлемо. Диңгезгә барырга ниятләүчеләр бәрхәт сезонга турларны бронлый башлаган инде. Мәсәлән, сентябрьдә гарәп әмирлекләренә ихтыяҗ аеруча да зур. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Кайын җиләге, җир җиләге һәм башкалар. Йоршолыда җиләк сезоны башланды. Шәһәр урамнарында дистәләгән нокта барлыкка килде. Онда тәмле җиләкләр сатып алырга була. Шолалар урамдагы сатучыларга ышанамы һәм яхшы җиләкне начарыннан ничек аерырга? Тулырак калдагы материалда. Бакча җиләге шәһәрдә әле язын ук барлыкка килде, тик ул вакытта алар читтән кайтарылган иде. Үзебезнең җирлектә алар әле күптән түгел генә өлгерде. Күпләр бакча җиләкләрен үзләреннән артканын сата башлады. Әйтик, Татьяна Зайнуллина да үз бакчасында җиләк үстерә. Погода была хорошая, дожди были, поэтому ягод много в этом году. Поливалась она. Цены разные, люди разные, продают по-разному. Я продаю по 150 стакан, люди продают по 200, я даже уступаю. По 500, по 600, кто как продает, кто 1000 просит, по-разному.
Бақша жиләге бүгінгі күнде ең үтімлі товар дей урамда сатушылар бейелерді түрлі. Шоуларға зор болмаған шилек 750-ден 1500 сумға түшешек. Бір стакан шилек хақы 150 сумнан 250 сумға қадар. Әмі шахардашыларының барысы да бақшада үстіріліп, урамда сатылған продукцияны сатып алырға әзір түгел. Выбирают люди сами, как хотят. Я лично в магазине покупаю. А почему? Не знаю, откуда они собирали. Я доверяю, покупаю здесь. А что там подороже, здесь чуть-чуть подешевле. Да и садовые все-таки. Раньше покупала, сейчас не стараюсь. Яхшы жиләкнең төп билгесе аның татлы исе ди белгечләре, шулай ук тышкы кыяфәтенә дә игътибар итәргә кирәк. Кагыйдә буларак түтәлдә үскән җир җиләге симметрик булмавы белән аерылып тора. Моннан тыш экспертлар химик чаралар ярдәмендә үстерелгән җиләкне дә аерып була дип ассызыклый. Алар яшел төбеннән җиңел өзелә. Җир җиләгеннән тыш сатуда каен җиләге һәм зелпе дә бар. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Камы балалар медицина үзәгендә яңа компьютер томографы барлыкка килде. Элек хастаханәдә мондый аппарат юк иде. Пациентларны тикшерү өчен башка медицина учреждениеләренә, шул исәптән шәхси учреждениеләргә җибәрергә туры килде. Хәзер барысы да күпкә җиңелрәк. Бу дәвалауны үз вакытында башкарырга мөмкинлек бирә. Тулырак хәбәрчебез сюжетында. 5 яшьлек Тимофей Магаданнан әби бабасы янына кунакка килгән, тик ял көннәрендә балай үзен начар хис итә башлый һәм хастаханәгә барырга туры килгән. У меня в воскресенье заболела правая нога. Я лежал в больнице. Пошел на обследование. Тимофей Камы балалар медицина үзәгендә яңа томографта тикшерелгән беренче яшь пациент. У нас пациенты, если требовали седацию медицинскую, то есть наркоз по-простому, это были у нас определенные риски, потому что это транспортировка, проведение исследования в чужой организации, не своей, то есть это определенные трудности для нас предоставляло. А сейчас у нас и в том числе анестезиологические риски под седацией, они уменьшатся намного. Компьютер томографында түгелрәк сүрәтләр килеп чыга, тикшерү буенча минут вакытны ала. Аппаратта эшләү өчен Кировтан табиб чакырылган. Спектр достаточно большой на самом деле. То есть любые кистозные образования, травматологические изменения, то есть наличие жидкости в брюшной или грудной полости. Онкологические метастазы можно определить при контрастировании. Компьютер томографиясында тикшерүне республиканың 10 районында яшәүчеләр уза алачак. Юл транспорт һәлакәтләре очракларында 21 районнан пациентлар кабул ителәчәк. Камы балалар медицина үзәгендә яңа профильләрне ачу да планлаштырыла. Әлеге исә яшь пациентлар ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Кунгурский техникум-интернат приглашает на обучение лица с ограниченными возможностями здоровья без возрастных ограничений. Пермский край, Кунгурский район, поселок Садо-Ягодное. Приумножьте свои личные сбережения с КПКГ «Господдержка». Ставка 18% годовых. Выдаем займы с использованием средств материнского капитала. Набережные Челны, Новый город, 107. Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО «АП Надежность» проводит неразрушающий контроль сварных соединений радиографическим, ультразвуковым, магнитным, капиллярным методами, а также испытание прочности бетона. Телефон 70 76 20.